Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Усманова Зөһрә Яхьевнага юллыйбыз. Бүген 8 апрель көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны апасы Расимә Яхьевна, энесе Инсян, сеңлесе Илмира, уллары Ильяс һәм Илмир котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле сеңелем, кадерле апабыз, 1962 елны Кирюшкино авылының Юнусовлар гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк бик акыллы, тырыш, хезмәт сөючән булып үсеп, гомер юлында яраткан тормыш иптәше Ринат Батырхан улын очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм олы мәхәббәттә ике улларын үстерәләр. Язмыш дигәннәре аңа күп еллар чит җирләрдә яшәргә язган булган. Тик кындык каны тамган җир барыбер үзенә тарта дигәндәй, туган өенә кайтып, газиз әниебезне тәрбияләп, соңгы юлына да озатты. Бүгенге көндә төп йортта калып, тату гаилә булып яшиләр. Безне һәр чак ачык йөз, тәмле ашлар, тулы табын белән каршы алалар. Аның гаиләсе беркайчан бернигә мохтанмый яши, Аллага шөкер. Без аралашып, бердәмлектә, татулыкта гомер кичерәбез. Алда да Раббым туганлык җебебез өзелмәсен иде. Газизебез беркайчан да кеше күңеле калдырып, рәнҗетеп яшәми. Киресенчә, бар кешегә ярдәм итәргә тырыша. Авыраса да, гомердә дә уфтанмый. Сабыр кылып, Аллага ризалыгын күрсәтеп, әкренләп яшәп килә. Ул бер эштән дә курыкмый. Синең үткән елларың бик матур. Аңа кер, тузан утыра алмаслык. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшчебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмеңдә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәр берсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җит. Туганыбыз бигрәк матур туган көнен каршылый. Картайыла әкрен генә дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга картлык килү турында. Менә матур утырасың син лайыклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитәргә. Аны узып, безне әле шатлыкларга күмергә. Хөрмәтле Зөһрә Яхьевна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Туган көнегез котлы булсын. Туган көн, Мине яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн. Бары изгеләргенә яусын әйдә теләкнең. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Син тугансың шушы җиргә, кояшка юлдаш булып. Сөенешләр белән генә күңелең торсын тулып. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Туган көн, Кояш көлә, ай йылмая, синең тормыш күгеңдә.
Aman şulay yakıtı yollar nasip bulsun yüzüne. Rahatlanıp tağın kilip tarsın yaşise. Baxtlar bulsun ömürlü, ömrün baxtlı. Rahatlanıp tağın kilip tarsın yaşise. Baxtlar bulsun ömürlü, ömrün baxtlı. Baxtlar bulsun ömürlü, ömrün baxtlı. Tuğan günün bilen seni.